Календарда 2019 елның 8 ноябрь. Бүген тапшыруны башлап, беренче сәламны Ульяновск шәһәренә юллыйбыз. Үзенең матур туган көнен якташыбыз, Яңа Зимница авылында туып үскән гүзәл хатын-кыз Раилә Ринат кызы Губанова каршылый. Әлеге матур гомер бәйрәме белән аны ихластан тормыш иптәше Радик, балалары Амир һәм Рената, әнисе Минзилә Камилевна, әнисе Раил, тормыш иптәше Гөлүсә, племянницасы Алиночка ихластан котлыйлар. Кадерле кызым, яраткан хатыным, сөекле апам, әниебез. Елда ноябрь айында синең туган көнеңне каршыларга яратабыз. Быел да бу бәйрәмне шитләп узмыйбыз. Безнең якыныбыз кичкенәдән үк артык шук, шаян кыз булып үсте. Ул мәктәптә укыган чакта спорт белән шөгыльләнергә ярата иде. Мәктәпне тәмамлап, Ульяновск шәһәренең медицина училищесына укырга керде. Шәфкать туташы һөнәрен үзләштереп, ул хезмәт юлын башлап җибәрде. Яраткан тормыш иптәшен табып, матур гаилә кордылар. Башлап балалары Амир туды һәм әле менә күптән түгел генә сөекле кызлары Ринаточка дөньяга килде. Раиләбез безнең якыннары турында, туганнары турында гел кайгыртып яшәүче кеше. Беренчеләрдән булып, үзендә калмаса да, кешегә сузырга ашыга. Аның күңеле дә һәр чак ачык шат. Үзләрендә кунак итеп каршылап, һәр чак җылы сүзләре, төпле киңәшләре, эчкерсез мөнәсәбәтләре белән шатландыралар. Барысы өчен рәхмәт укып, Раиләбезне туган көне белән котлыйбыз. Шын күңелдән яратуыбызны җиткерәбез. Гомере буе тынычлыкта, исәнлеккә төренеп, бәхет татып, мәхәббәттә яшә кадерлебез. Туган көнең кадерлебез, без моңа шатланабыз. Синең хакта сөйләгәндә кошлардай канатланабыз. Син бик сабыр, бик акыллы, бар эш хәлеңнән килә. Синең яныңда вакытта бар кайгы, борчу шилә. Гаиләңдә тынычлык булсын, артсын тик сөюегез. Балаларны бәхеткә тик яратып үстерегез. Киләчәк көннәр сезнеке, алда тик гүзәл булсын. Бүген ишегез зинһар тыныч шатлыкка тулсын. Уллы кызлы булдыгыз сез, бер күзләр тимәсен. Гаиләгезнең яннарына бәла-каза килмәсен. Котлы булсын, матур узсын иң гүзәл туган көнең. Бу дөньяга шатлык белән нык аваз салган көнең. Раилюшка, без дә якыннарыгызның теләкләренә шәхсән кушылабыз. Бүләккә матур җыр юллыйбыз, рәхәтләнеп тыңлагыз. Туган көнеңә бүләкләр алып килдек мул итеп, моңайма гомер уза дип яшә син уйнап көлеп. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Ел килә дә җитә ул туган көне дигән бәйрәм. Саулыгыны, бәхетеңне бирсен сиңа Тәгаләм. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Барда теле изге матур теләкләр, кабул булсын чынга ашсын ихлас әйтелгән сүзләр. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул
Яшә матур, бул бәхетле, шул теләгем үзеңә.